Bir yıl элек тәкъдим ителгән лифтбэк Peugeot 508 ниһаять Россия базарына чыгарга әзер. Росстандартның ачык базасында яңа буын машинасына сатуга рөхсәт барлыкка килде. Документта 2 модификация күрсәтелгән. Беренче версия бензин турбомотор белән җиһазландырылган. Ул 150 ат көченә ия. Гәрчә Европада Peugeot 508 180 һәм 225 ат көчле двигательләрен сайларга була. Өстәвенә Европа машиналары 8 баскычлы автомат белән җиһазландырыла. Россия базары өчен 6 баскычлы иске трансмиссия тәкъдим ителә. Peugeot 508 автомобилендә 3008 һәм 5008 кроссоверларыннан таныш булган шул ук көч агрегатлары тора. Икенче модификация 2 литрлы турбодизель, ул 177 ат көченә ия. Һәм инде дизель версиясе яңа 8 баскычлы автомат белән җиһазландырыла. Арткы подвеска бәйсез яки яртылаш бәйсез булырга мөмкин. Ләкин барлык Европа өчен ясалган Peugeot 508 автомобильләре бәйсез күп рычаглы подвескага ия. Машиналарның тәгәрмәчләре 16дан алып 19 дюймга кадәр булырга мөмкин. Өстәмә җиһазлар арасында адаптив фаралар, двигательнең һәм салонның автоном җылытучы, круиз-контроль һәм навигатор бар. Купе формасындагы кроссоверлар модасы Porsche компаниясына кадәр килеп җиткән. Хәер, Zuffenhausen җитештерүчеләре BMW X6, Mercedes GLE Coupe, Audi Q8 сатуларын күзәтеп, азакка кадәр мондый кузовны чыгармыйча тордылар. Гадәти Cayenne белән чагыштырганда, алгы һәм арткы стойкалары ныграк бөгелгән. Түбә 20 мм-га төшерелгән, үзгәртелгән Cayenne Coupe 13 мм-га озынрак эшләнгән. Рельефлы арткы аркалар 18 метрга киңрәк булса да, автомобильнең тулаем киңлеге шул ук 1983 мм. Арткы номер урыны 5нче ишектән арткы бамперга күчте. Стандарт көпчәкләрнең диаметры хәзер 19 урынына 20 дюйм тәшкил итә. Купеның үзенчәлеге актив арткы спойлер. Ул сәгатенә 90 чакрым тизлегендә 135 мм-га күтәрелә һәм автомобильнең җиргә кысу көчен арттыра. Тагын бер кызыклы факт, ул 2,16 квадрат метрлы бер детальдән ясалган пыяла түбә. Купе образындагы версияның гадәти металл түбәсе бөтенләй булмаячак. Ләкин спорт пакетына җиңел углепластик түбә куярга була. Моннан тыш анда җиңеләйтелгән 22 дюймлы көпчәкләр, спорт выхлоп чыгарыш системасы һәм махсус дизайн тора. Купе версиясе салонда иң беренче чиратта утыргычлар белән аерылып тора. Арткы диван утыручыларның баш өстендә урын күбрәк булсын өчен стандарт кроссовердан 30 мм-га түбәнрәк урнаштырылган. Арттан 2 генә утыргыч. Гадәти 3 урынлы диванга өстәмә заказ бирергә була. Паспорт буенча гадәти Cayenne-га 770 литр сыйса, купе образлы вариантында 625 литр. Турбо модификациясендә бөтенләй 600 литр. Яткырылган утыргычлар белән максималь күләм 1710-нан 1540 литрга кадәр кимеде. Техник планында Cayenne Coupe тулысынча гадәти Cayenne-ны кабатлый. Базарга кроссовер 2 версияда чыга. База Porsche Cayenne Coupe 3 литр күләмле V6 340 ат көчле турбодвигатель белән җиһазландырылган. Cayenne Turbo Coupe версиясендә 550 ат көчле 4 литрлы битурбодвигатель тора. Стандарт Coupe 5 миллион 777 мең сум тора. Куәтле Cayenne Turbo Coupe ким дигәндә 11 миллион 13 мең сумга тәкъдим ителгән. Сәлам дуслар, без бүген Рәсәйдә автомобильләр йөртүчеләр арасында популяр һәм танылган машиналарыбызның берсе, ул да булса Toyota Camry турында сөйләрбез. Бу автомобиль тапшыруы һәм мин аның алып баручысы Айрат Ильясов. Киттек! Әз генә тарихка күз салып китәбез. Camry машиналарына килгәндә, Camry автомобиленә килгәндә, аның берничә кузовын без инде бөтенебез дә беләбез. Кемнәр кызыксына бу машиналар белән, алар өчен тагын бер тапкыр искәртеп кенә китәсем килә. Рәсәйгә иң беренче булып 30-нчы кузов килеп керде. Соңыннан аны әзрәк матурлатып җибәрделәр. Тагын да популярлашып китте бу автомобиль. Ул да булса 40-нчы кузовта. Аннары китте безнең 50-нче кузов. 50-нче кузовтан соң 55-нче кузов китте. Һәм инде бүгенге тест-драйвта күргәнегезчә, бу өр-яңа кузов, бу 70-нче кузовтагы Toyota Camry машинасы. Шуны да әйтеп китәсе килә, күп кенә кешеләр бу яңа кузовтагы машинаны, 70-нче кузовтагы булган машинабызны 40-нчы кузовтагы Toyota Camry белән чагыштырып, күп кенә охшашлыклары бар дигән булалар. Алдагы өлешенә әгәр дә күз салсагыз ди. Дөресен әйткәндә, менә шәхсән минемчә, мин монда бер нинди охшашлык та күрмим. 70-нче кузов ул
вообще камералардың бірсіне де ошамаған. Шақсан бұл менің қараш. Достар, бұл машинаның бірнеше комплектациясы бар. Мұнда дұрыстен де біз аны әгерде алғы үлшіне қарасақ, фарлардан ғана айыры бола. Hər bir машина, hər bir автомобиль біздің күндіз йөри тұрған диодный лента белән жиһазланган. Ләкин сезнең әгерде бик каты кыйбатлы комплектация икән, кыйбатлы шундый дәрәҗәле комплектация алгансыз икән, инде үзегезгә анда 3 шушындый мотор диод урнашкан, безнең комплектациядә бер генә диод. Һәм яны кабзам. Менә күрәсез, монда безнең бер генә, монда бик күренеп бетми, ләкин бер генә диод икәне аңлашыла. Ләкин бу моторлык ягыннан гына, функциональ яктан бернинди үзгәрешләр кертми. Һәм инде фарларны үзләренә күз салсак, безнең фарларыбыз диодлы, һәм инде туманга каршы булган астагы фарларыбыз да шулай ук диодлы. Бу шәп. Миңа бик ошый мотор. Якты. Әкият. Так, капотын ачып карыйк. Дуслар, двигатель турында сөйләп китәсем килә. Монда 3 төрле двигатель, 3 төрле двигатель белән җиһазланган безнең Toyota Camry автомобильләре. Ачылсай да ул тиз генә. 2 литрлы, 150 ат көчле, 2 литр ярымлы ул да булса 181 ат көчле һәм 3 литр ярымлы 249 ат көчле двигательләр белән җиһазланган безнең машиналарыбыз. Шуны әйтеп китәсе килә. 3,5 литрлы автомобильләр 8 катлы коробка белән җиһазланган. Бу машинаны кулланучы җегетләр белән әзрәк аралашырга туры килде. Камераларда шундый бер минус ягы бар икән, ниме? Монда мин аңламыйм, ничәп моны былай иттереп калдырганнар да, ничәп вообще кем уйлап чыгарган бу әйберне? Менә монда стойкаларда технологик тишек бар. Һәм инде әгәр дә менә күрәсез, менә бу тешләрдә пычрак. Менә бу пычрак каян алынган дип уйлыйсыз. Әгәр дә сез теге сулырак җирдән барасыз икән, су бик күп була икән, тәгәрмәчләр шушы суны стойка аркылы менә капот астына чыгара. Күз алдыгызга китерә аласызмы? Нәрсәгә эшләнгән бу шулай? Һәм бу инде нәрсәгә китергән монда үзегез аңлыйсыз, беренчедән капот асты пычрана гел. Монда менә күреп торабыз, менә монда су никадәр килгән, аккумуляторыбыз урышалатып әйтәбез инде, монда икенче сүз таба алмыйм мин. Окисляция ителгән. Бу якта шушылай. Әгәр дә уң яктан карасак, нәкъ шушы ук проблема. Уң якта менә безнең, менә шушы ук проблема. Монда болтларыбыз күгәрә башлаган. Әйбәт, мин аңламыйм, бу нормаль әйбер түгел бу. Күп кенә кеше сөйли, бик каты яңгырлы көнне трасса буенча шау барганда, соңыннан кайткач карасак, менә монда хәтта генераторга кадәр килеп җитә шушы. Аңлыйсызмы сез? Бу Toyota Camry. Шунсы плюс безнең Camryда гидроупорлар бар. Үзегез беләсез нәрсәгә китергән. Әллә нәрсә сөйләп табылмыймы инде? Автомобилебезнең арткы өлешенә әйдәгез, күчәбез, күреп торасыз. Безнең салон ак-багак төстә, бик мотор, бик бай күренә. Миңа бик ошый. Ләкин бер минусы бар инде, моны инде мин әйтмәсәм, үзегез дә аңлыйсыз. Ак салон бик тиз пычрана. Джинсылардан эс кала торган гадәте бар. Әгәр дә сезнең бер инде кара шал бар икән, пычрата торган шал бар икән, димәк шулай ук эзләр калдыра. Һәм инде әгәр дә сез вообще пычрак кыштан киеп җирсез икән, анысы инде әйтеп тә торасы юк. Артка утырам. Алдагы урындык. Әлбәттә, миңа киләнгән. Урын бик күп, күреп торасыз, бик җайлы, бик рәхәт. Утыргычлары бик йомшак. Так, нәрсә дип әйтәм инде? Монсы 5 балл. Кыйбатлырак комплектациябызда безнең менә шушында кул куя торган подлокотникта күп кенә сенсорлы җайланмалар бар. Ул шушы җайланмалар ярдәмендә без акустик система белән идарә итә алабыз һәм дә инде арттагы климат контроль зонасы белән шулай ук идарә итә алабыз. Тагын бер әйбер, бу комплектациядә бу иң арзан комплектация түгел, ләкин иң кыйбатлысы да түгел. Безнең арткы урындыкларны җылыткыч системасы юк. Бу бит инде бөтен машиналарда хәзер бар. Ләкин менә безнең комплектациядә юк. Минус. Руль артына утырабыз. Опа. Руль артына утыргач,
Иң беренче гәүдәгә сизелә торган әйбер, ул да булса, менә аяклар ничектер һавада эленеп торган кебек. Белмим, монда беренче күрсәтеп булыр микән, юк микән, ләкин урындыклар ничәптер кыска ясалган. Ни өчен алай ясалган белмим. Шәхсән мен үзем ки Optima'da бик күп җөрергә туры килә инде йөрим. Башка автомобильләрдә дә йөрим. Бу проблеманы гомумән күргән юк. Менә BMW автомобильләрендә бу яктан вообще көйләнгечләр бик күп. Дөрестән дә бик әйбәт җайланган, бик рәхәт, анда ничек кирәк шулай итеп узынайтып та була, кыскартып та була. Ләкин монда ни узынайтып, ни кыскартып булмый, алганнар да менә шушында кыска вариантны ясап куйганнар. Шуның белән шул, менә ничек бар, шулай йөрегез дип әйтә безгә шушы машинаны җитештерүче кешеләребез. Иштәге элементлар буенча әз генә сөйләп китәсебез килә. Аңлашыла, монда функциональ яктан бар да кирәкле әйберләребез бөтенесе дә бар. Безнең төп компьютерга күрсәтелә торган мәгълүмат, нәкъ менә уртадагы компьютерга да нәкъ шулай ук күрсәтелә. Дубль ясый дип әйтәм, тагын нәрсәләр күрсәтеп буласың монда. Нинди нәрсә соң бу? Шушы гына микән ни? Менә шунда әйтеп китәргә кирәк. Монда безнең расходны күрсәтә, ничә литр ашаганын, машина ничә литр ашаганын күрсәтеп бара. 17 литр ашый бу 100 километрга. Менә монда мәгълүмат ничә километрга тагын бензин калганы күрсәтелә. Инде монысы аңлашыла. Телефонны тоташтырып була. Так, менюга кирип китәбез. Әйдәгез, менюга керәбез. Аудионы төзәтеп була. Телефон белән һәм башкалар. Белмәгән кнопкаларга баскалама диделәр миңа. Коробканы күчерү тоткычына күз салыйк. Менә бу вообще бик матур ясалган. Миңа ошый. Шундый рәхәт. Беренчедән, иске Toyotаларда кебек шулай лабиринт буенча бармый. Бу бик рәхәт, бик җайлы. Икенчедән, ул кулга ятышлы. Менә җайлы инде. Кичкенә генә шундый стильле дип әйтәм инде. Бу яктан бик әйбәт. Форумнарга күз салдык. Бөтен кеше бардачок турында үзләренең минусларын әйтергә тырышалар. Имештәрдә менә бардачокны, беренчедән бардачок зур күләмле, монсы плюс, ләкин икенчедән бардачокны явып куйгач, аның менә тегендә монда йөрү турында күп кенә кеше әйтә. Бу белмим кайчан шагыладыр, бу вообще минусларга керә микән, юк микән, ләкин күп кеше, кеше әйткәч инде менә без дә тикшереп карарга булдык. Дөрестән дә бу шулай икән. Ясап бетергә була инде, белмим инде. Менә бөтен матур, бөтен әйбер шәп. Әкрен генә без хәзер кузгалабыз, һәм инде барганда бәлки тагын сөйләр әйберләребез килер. Сөйләргә тырышабыз. Так, күргәнегезчә безнең 16-нчы радиуслы тәгәрмәчләребез тора. Кышкы тәгәрмәчләр, шипылы тәгәрмәчләребез тора. Менә кузгалып киттек, 20 км сәгатенә тизлек белән барабыз. Бөтен әйбер ишетелә. Миңа бер әйбер ошый, моның руле шундый рәхәт, кулга ятышлы. Ул әллә ни зур формада да түгел. Кичкенә спортивный рульдә түгел. Ничектер менә руль ягын уйлап бетергәннәр. Так, дуслар, моңанчы тестка алган машиналарда, автомобильләрдә һәрберсендә режимнарны күчерә торган бер җайланма бар иде. Без беләбез эко режимнарны, без бит инде сезгә сөйләп барабыз, сез дә яланып барасыздыр дип уйлыйм. Эко режимны беләбез, нормальный режимны беләбез, һәм дә инде безнең спорт режимы бар иде, кайбер машиналарда хәтта спорт плюс режимнары бар. Ләкин менә Toyota Camry'да бу җайланма кирәк түгел дип уйлаганнар шушы машинаны җитештерүчеләр. Шулай дип уйлыйм, белмим. Монда коробка ярдәмендә генә спорт режимга күчеп була. Так, хәзер без аны карабыз, ничек нәрсә икән. Ой, юллар пычрак. Спорт режимга шулай ручка белән генә күчәбез. Әгәр дә инде сез совсем спортсмен икән, димәк инде типтроник ярдәмендә хәтта күчерергә була. Дуслар, тагын бер ошамый торган әйбер бар. Менә шәхсән Toyotаларда, мин 200-ларда да сиздем шундый әйбер барын. Toyota Prado'da да бу проблема. Мин кичкенә генә булса да, ләкин ул проблема. Менә без тәрәзәгә су сиптерәбез бит инде, менә сиптереп алгач, хәтта урыс машиналарында да безнең дворникларыбыз шунда ук кабынып китә. Ләкин менә Toyota'да ничәптер ул кабынмый. Менә аны я булмаса режимга күчерергә кирәк. Я булмаса инде сез озак иттереп сиптергәннән соң гына, күп иттереп сиптергәннән соң гына безнең дворникларыбыз эшли башлый. Ләкин безгә бит күп очракта озак иттереп сиптергә кирәк тә түгел.
Білмеймін неше шулай жасалған, ниндейдір бір кішкене генә пауза белән, задержка белән жасалған дип әйтәбез инде. Білмеймін, миңа шәхсән минем фикер бу әйбәт нәрсә түгел бу. Фарларны кабызгач безнең шулай ук фарларны жудыра торган системабыз эшкә килеп ала. Шунысы әйбәт. Мәсәлән, Mazda 3нче кузовтагы Mazdаларда лобовой тәрәзәгә сипкән сайын ул һаман нәрсәләрне фарларны чистарта иде. Монда берничә тапкыр басканнан соң, 4нче, 5нче тапкыр басканнан соң гына фарларны сиптереп ала торган, иттереп көйләнгән. Шунысы әйбәт. Яңа дворниклар тора, бу машина әле безнең 13,000 километр шақырым гына узган, нибары. Менә карагыз, сул якта водитель ягында дворниклар бик әйбәт чистарта, ләкин менә уң якта менә күрерсез. Менә күрәсезме, чистартып бетерми. Бу белмим, я булмаса бу дворниктан, я булмаса бу пыяланың үзеннән. Шумоизоляцияга күз салабыз. Минемчә, монда бик яхшы шумоизоляция дип әйтеп булмый. Менә без 40 белән барабыз, мин двигатель тавышын бик каты ишетмәсәм дә, юл тавышын бик әйбәт ишетәм. Әйтеп киткәнемчә, монда шипылар ишетелә, белмим, җәйге тәгәрмәчләрне куйгач ничегрәк ишетеләдер, ничек нәрсәдер анысын әйтә алмыйм, ләкин без бит инде шундый климатта яшибез, безгә кыш көндә, җәй көндә йөрергә туры килә. Димәк, кыш көне менә шушындый әз генә җайсызлыклар кичерергә туры киләчәк сезгә. Машина йөртү буенча әйтеп киткәнем инде, бик йомшак, бик җайлы бара. Руль турында тагын бер тапкыр искәртеп әйтәсем килә. Бу кожа, гомумән машиналарда төрле кожалар кулланыла, ләкин менә безнең комплектациядә, безнең машинабызда Nappa дигән кожа кулланылган. Бу Nappa кожасы кайбер BMW машиналарында шулай кулланыла. Һәм инде кожаный рульләр арасында иң яхшы рульләр булып санала дигән фикер йөртелә. Здесь же встречка, туда нельзя. Кайдыр китте. Без кайбер тест-драйвларда автомобильләрнең тормоз системасы турында сөйләргә орнытабыз. Ләкин минемчә бөтен кеше өчен кызык мәгълүматтыр инде ул. Бар шундый автомобильләр менә әз генә басасың да, сразу китереп туктый. Бар шундыйлары басасың, туктатып бетерә торган түгел. Менә бу яңа Camry'да шуның кадәр балансланган тормоз системасы миңа калса. Беренче тапкыр утырып барасың бит инде, машинага, шушы автомобилебезгә беренче тапкыр утырганнан соң да син тормозга ничек басасын беләсең. Менә бу рәхәт. Так, динамика ягыннан килгәндә 2 литр ярымлы автомобильләребез, менә безнең әйтеп киткәнемчә инде 2 литр ярымлы двигатель белән җиһазланган. Бу машина 11 секунд эчендә 100 километрны җыя. Бу бик күп. Әгәр дә бүгенге башка автомобильләр белән чагыштырсак, бу дөрестән дә бик күп. Ләкин Camry машинасы трассада шабып йөрер өчен, җүләр кебек каядыр очып барыр өчен ясалган автомобиль түгел. Шуңа күрә, минемчә җитә. Шуңа күрә күп кенә Toyota Camry сатып алган кешеләр айрым опция иттереп, яңадан шумоизоляцияга кертәләр. Монда инде бөтен машинаны сүтеп, анда виброизоляцияларны бөтенсендә ясап чыгалар. Виброизоляция дигәннән, менә хәзер барам бит инде, шушы шипылар ничәптер рульгә бирә. Мин аны сизәм. 70нче кузовка кадәр булган 55нче кузовларда әйтеп киткәнем бит инде, моңарчы двигательләр турында, күләмнәре турында сөйләп киттек. Анда элек 3,5 литрлы двигательне бик алмадылар, бик яратмадылар. Ни өчен? Чөнки налогы зур иде. Анда 288 ат көче белән җиһазланган двигатель куела иде. Хәзер бит инде Япониядә аңлап алдылар. Әгәр дә 288 ат көче икән, димәк налогы зур. Налог зур булгач, аны һәрбер гади кеше сатып алмый, һәм аларга кирәк тә түгел, аны омтылмыйлар да сатып алырга. Шуңа күрә булар уйладылар да, шул ук двигательне тыгып куйдылар да, 249 ат көче иттереп мотор гына язып куйдылар. 249 ат көче белән бу машиналар инде бик әйбәт сатыла. Чөнки налог анда 20 мең тирәсе генә чыга. Менә 250-дән артып китсә, ансы инде үзегез беләсез, 288 ат көченә анда бер 42 мең тирәсе белән плюс-минус. Тулайым әйткәндә, салонда бүтән сөйләрлек әйберләребез юк. Хәзер тагын плюсларын, минусларын тиз генә урамга чыгып сөйләп бетерәбез дә, шуның белән шул. Так, дуслар,
Күп кенә форумнарны укырга туры килде. Без гомумән машиналар белән бик еш кызыксынабыз, күп иттереп кызыксынабыз. Һәм форумнарда опять-таки шушы яңа кузовтагы Camry'ның минусларын санап киткәннәр. Әйдәгез башлыйбыз. Әйтеп киткән идек, безнең иң кыйбатлы комплектациядә тулайым диодлы фары тора дип әйткән идек. Һәм Алла сакласын, берәрегез, берәр кайчан шушы фарыны ялгыш кына берәр кая килеп кирип вата икән, сез күз алдыгызга да китерә алмыйсыз. Оригиналь фарылар, 2 фары 256 мең тора. 256 мең. 256 мең. Күз алдыгызга китерә аласызмы? 25 мең дә түгел, 100 мең дә түгел. 252 фары өчен 256 мең. Күп кенә форумнарда язалар, нишләптер именно уң як күзгә 100-120 км белән барганда дирелди башлый. Һәм уң якта нинди машина һәм нинди нәрсәләр барлыгын аңлап булмый. Менә шулай дирелдәп нитеп бара, бу гарантияга керә торган очрак. Һәм инде әгәр дә сезнең шушындый проблема бар икән, сез шушы проблемагызны официаль дилерләргә килеп әйтәсез дә, сезнең күзгегезне тулайым сүтәләр икән. Шулай дип сөйләделәр инде. Тулайым сүтәләр дә, анда ниндидер проклейка, маклейка туда-сюда китереп, аны яңадан җыеп куялар һәм бу проблеманы шулай итеп шишәргә була. Вот, сиңа яңа машина. Һәм инде бу машина сезгә кирәкме, юкмы икән, ансын инде үзегез уйлыйсыз. Дуслар, сөйләр әйберләр калмады. Киләсе тапшыруларда Алла бирсә күрешербез сезнең белән. Минем исем Айрат Ильясов һәм бу автомобиль тапшыруы. Күрешербез. Яңа Kia Sportage беренче фоторәсемнәрдән үк тышкы кыяфәте белән гаҗәпләндерде. Урта үлчәмле кроссоверның алгы өлеше бик бәхәсле булды. Әмма тере машиналар күпкә гармониялерәк булып чыкты. Стандарт булмаган оптика, рельефлы бампер, алгы өлеше мөгаен иң радикаль үзгәрешләр керткәндер яңа Kia Sportage кыяфәтенә. Арттан да автомобиль үзгәрешләр кичерде. Кроссовер башка арткы фонарьлар, бераз үзгәргән 5нче ишек һәм бамперлар алды. Алдан кемдер бу автомобильне Porsche Cayenne-га ошаган дип әйтә. Салонда да үзгәрешләр күп. Җилләтүнең үзәк дефлекторлары да Porsche Cayenne автомобилен хәтерләтәләр. Салон эргономикасы алдан да, арттан да эштә уңайлы урнашырга мөмкинлек бирә. Багажникның минималь күләме 466 литр. Әмма кирәк булганда аны 1455 литрга кадәр киңәйтергә мөмкин. Kia Sportage'ның төп двигателе 150 егерлектәге 2 литрлы элеккеге бензин атмосфера моторы. Россия мотор линейкасында тагын 2 турбо мотор бар. Бер дизель һәм бер бензин варианты. 150 ат көчле двигательнең динамикасы җитәрлек. 2 литрлы вариант 6 катлы механика белән комплектлана. Әмма күпчелек клиентлар 6 катлы автомат белән кызыксына. Кроссоверда 182 мм клиренс. Тулы яки алгы привод сайларга була. Sportage тигез асфальтта да шәп бара, вак төяк, эре тигезсезлекләрне дә йомшак уза. Кыскасы, Sportage шәһәр кроссоверы, тик оста кулларда ул юлсызлыкта да югалып калмый.